Исламов хуҗалыгының Сүренчек, Искебереш, Вәрешбаш, Ольгина, Мәтрәй, Мөслим, Иске Шокмак, Олы Шокмак авылларындагы җир биләмәләре 9500 гектарын тәшкил итә. Хуҗалыкның шәшүлек җирләре дә максатчан кулланыла. Пор җирләре барлыгы 2075 гектар мәйданны били. Хуҗалык басуларны көздән минималь технологиялар кулланып эшкәртә. Минималь технология белән эшләгәндә бодайның үз кыйммәтен 2 тапкыр киметергә мөмкин. Без инде һәр елны уңышны яхшы булыр дип көтәбез. Шул Аллаһ Тәгаләнең кулында инде. Яңгырларны көтәбез. 15-16 тракторыбыз эшли, 4 КАМАЗ, ашлама, орлык китереп тора торган КАМАЗларыбыз эшли. Хезмәт хакы буенча инде безнең югары механизаторларга инде техник дәресләр үткәрелде. Егетләр үз эшләрен белеп эшлиләр. Иртәнге 5-тә торып, сәгать 9-га, 10-га хәлек тизрәк чәчеп бетергә аларның да үзләренең стимуллары бар. Механизаторларга килгәндә техник дәресләр үттеләр. Проблемалар юк. Килеп тора вакытында, иртән килеп заправитләр, кич килеп заправитләр. Задержка юк. Хуҗалыкның 1760 гектар мәйданында көзге бодай үсә. Узган атнада әлеге культура биләгән басуларны тукландыруны төгәлләделәр. Уҗымнар кышны яхшы кичергән, уңыш мулдан булыр дип өметләнәләр. Механизаторларга эшләү өчен бөтен шартларда тудырылган. Егетләр көнгә бер мәртәбә кайнар ризык белән туклана. Эш бер сменада оештырылган. Беренче елга түгел инде, бер 5 еллар шәшүгә чыгам инде. Шәшү нык күңелле. Без аны көтеп кенә алабыз инде. Тем более быел погода сабик әйбәт булды. Техникларга килгәндә барсы да әйбәт. Сораган әверне опайталар. Акчасын да күп итеп түлиләр. Басуларда язгы чәчү чорында 15 техника, 5 чәчкеч, 3 каток, 5 культиватор, 5 КАМАЗ, чәчү алдыннан ашлама кертүче Amazon техникасы эшләде. Хуҗалык басуларын иңләүче 17 тракторның барысы да Агромастер җитештерү компаниясында җыелган. Хәзерге вакытта үзебезнең басу кырларда инде полностью үзебезнең техника эшли, чәчкечләр, культиваторлар бөтенесе бездә ясалган, тракторлар да бездә ясалган. Үзләренең эшләрен башкардан башка бездән да инде испытаниялар үткәрәбез. Үзгәрешләр кертәбез, шуларны тикшерәбез, ничек эшли микән, дөрес эшли микән, ныклыгын тикшерәбез. Клиентларга инде соткаштан ватылмасын, төзек эшләсен өчен шундый эшләр эшлибез. Алга таба да һәр эшне үз вакытында башкарырга мөмкинлек булсын, һава шартлары уңай торсын, игеннәр күкрәп үссен иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.